Без инде Менә барсын да. 2012 елдан бирле шулай кемнәргә Барам. 90, 95, 100 яшь тула шундый әби-бабайларның өйләренә барып котлап йөрибез. Менә быел 2025 елда 53 кешегә 90 яшь тула. Без сезне чын күңелдән 90 яшьлек юбилеегез белән котлыйбыз. Киләчәктә шундый матур, тигез яшәгәнсез, тигез тормышта яшәгәнсез, балаларыгызның кадер-хөрмәтен, оныкларыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, 5 елдан сезнең 95 яшегезгә дә килергә язсын дигән теләктә калабыз. Кирәкми. Аллаһ Тәгалә бирсен исәнлек, саулык, тынычлык. Менә бездән теләк шул инде. Барыгызга гаилә иминлеге, бәхетле озын гомер телибез. Олы хөрмәт белән район башлыгы Рамил Тәлгать улы Айбатов. Мана, мана, ала миңа рәхмәт. Әллә миңамы бу? Сезгә, әйе. Монда бүләгебез. Юбилеең белән котлыйм. Сиңа исәнлек, саулык. Э, шулай бергә Мингали абзый белән э, балаларыгызның рәхәтен күреп э, яшәргә язсын. Тагын да Алла теләсә, ике өч атнадан соңмы? Октябрьнең уны. Әйе, тагын аннары 95 яшегезгә килербез Алла теләсә. И кечкенә генә бүләк бездән ике Мингали абзый белән балаларыгыз, оныкларыгыз белән бергә утырып чәй эчеп, салатлар ашарсыз.